Туғыш деген шымылы хатирәләр, алар һаман озата баралар. Ел артыннан еллар үтсәләр дә, ләкин онытылмый яралар. Язлар белән килде ул көне, бөек җиңү көне. Күз яшьләре каты шатлык булып, бөек җиңү көне. Сугыш беткән 9 май, көткән барлы җиңү көне. Безнең җиңү көне, бөек җиңү көне. Бу җиңүләр җиңел бирелмәде. Улар кызлар кайтмый калдылар. Күз яшьләрен сөртә еллар. Озак көтте аналар. Язлар белән килде ул көне, бөек җиңү көне. Күз яшьләре каты шатлык булып, бөек җиңү көне. Сугыш беткән 9 май, көткән данлы җиңү көне. Безнең җиңү көне, бөек җиңү көне. Безнең өчен алар һаман исән. Алар безнең йөрәк түрендә. Ветераннар, безнең ветераннар. Баш иябез сезгә бүгендә. Язлар белән килде ул көне, бөек җиңү көне. Күз яшьләре каты шатлык булып, бөек җиңү көне. Сугыш беткән 9 май, көткән данлы җиңү көне. Безнең җиңү көне, бөек җиңү көне. Сугыш беткән 9 май, көткән данлы җиңү көне. Безнең җиңү көне, бөек җиңү көне. Безнең җиңү көне, бөек җиңү көне.